Эфирде аңалықтар вақыты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Бүтін дүния донор күні. Әлмәттілер 39 литр қан тапшырды. Бүгін биредә башлыша яшьләр һәм аларның кайсы бирләре беренче тапкыр килсә, күпчелеге исә катлы-катлы кан тапшыручылар исемлегендә. Қытай делегациясы Әлмәттә 2 ел университеті меморандум имзалады. Я уверен, что это принесет очень хорошие результаты для наших стран. Балалар лагерінде шартлар тудырылғанмы? Ознақайда жәмәғат контролі ұйыштырылды. Безнең инде шушы лагерьларга, оздоровительный лагерьларга безнең менә гаиләдә әскеремле балалар, семьяда әскеремле балалар йөри инде шулай ук СВОда хезмәт иткән җегетләр безнең 3 бала безнең менә шушы турыда оздоровительный лагерьга йөри инде. Бүгін бүтін дүния қан доноры күні. Бұл дата Австрия табибы һәм иммунологы Карл Ландштейнердің туған күніне туры келе. Нәқ менә әлеге ғалим 1930 елда кіші қаны түркімлерін ашқан үшін физиология һәм медицина бойынша Нобель премиясына лайық була. Бүтін дүния қан донорлары күні уңайынан Әлмәт қан үзәгендә традицион акция оештырылды. Онда катнашучылар белән Рәдифә Нугманова танышып кайтты. Бүтін дүния донорлар көне кеше гомерен саклап калу өчен мөһим әйберләрнең берсе булган кан һәм аның компонентларын әзерләүдә яңа донорларны да барды. Бүген биредә башлыша яшьләр һәм аларның кайсы бирләре беренче тапкыр килсә, күпчелеге исә катлы-катлы кан тапшыручылар исемлегендә. Колабызның кан үзәгенә килүче әлмәтләрне волонтерлар каршы алды. Аларның барысы да булачак шәфкать туташлары. Максатлары беренче килүчеләрнең дә актив кан донорларының да күңелен күтәрү. Безгә кешеләр килделәр кан бирергә һәм шуңа өчен без аларга бүләкләр бирәбез шундый. Кан һәм аның компонентларын әзерләүдә үзәк белгечләре даими эш алып бара. Ел дәвамында алар үзләренә караган республиканың көньяк-көнчыгышында урнашкан 7 районы хастаханәләренә мөһим чимал әзерләп узата. Ел дәвамында әзерләнгән чимал күләме буенча уртача алганда 6 меңнән артык донация, ягъни кан тапшыру туры килә. Мин донорларга бик зур рәхмәт белдерәсем килә, рәхмәт әйтәсем килә. Безгә килсеннәр, безгә килегез, без сезне бик көтәбез. Безнең исемнән только рәхмәт сүзләре. Исән сау гына булыгыз, бәхетле булыгыз. Кан доноры булу өчен сәламәт булу кирәк. Бирегә килгән һәркем башта җентекләп тикшерү уза. Кан анализы әзер булгач, кан басымын үлчиләр, гәүдә авырлыгын, индексын исәпләп чыгаралар. Сәламәт дип табылган донорларны процедуралар кабинетына узаталар. Биредә инде җентекләп кулларны юасы һәм тынычлап кан тапшырасы гына кала. Күптән уже сдавать итәсе килгән иде. Просто килеп чыкмады, как бы эш белән вакыт җитмәде. Монда эштән вот тәкъдим иттеләр дә. И мен сразу в первую очередь. Сез бүген беренче тапкыр. Мин беренче тапкыр бүген әй. Каушыйсыз, дулкынланасыз, нәрсә кичерәсез хәзер? Ну, каушыйбыз инде бераз. Нәрсә булган бит әле белмибез. Күмәк кан тапшыру акциясына 110 кеше килгән, шуларның 83-е сәламәтлек сагында бәясез булган 39 литр кан тапшырган. Араларында 23 кеше беренче тапкыр донор булган. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Югары нефть мәктәбе Әлмәт дәүләт технология университеты Шаньдунь нефть химиясе университеты белән меморандум имзалады. Университет җитәкчеләре алга таба халыкара хезмәттәшлек форматы һәм билгеләнгән юл картасын гамәлгә ашыру вакыты турында фикер алыштылар. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. 我们的学校山东市一化工学院去考察指导。 Их пресс как раз заключается в том, что пригласить наших студентов поучаствовать в различных программах обмена. Шандунь нефть химиясе институты вәкилләре өчен киң эшлекле һәм мәдәни программа әзерләнгән иде. Башта кунаклар өчен кампус буенча экскурсия үткәрделәр. Алар югары уку йортлары һәм тармак фәннәренең бер мәйданчыкта эшләнеп практик юнәлешле белем һәм реаль җитештерүнең уңайлы үсеш алуына сокландылар. Алга таба Кытай теле үзәге кабинетында Кытай кунаклары укучылар белән туган телдә аралаша алды. Уку лаборатория корпусында аларга беренче курстан ук студентларның реаль проектлар өстендә эшләвен, кернның ничек чыгарылуын, нефть белән нинди тикшеренүләр үткәрелүен күрсәттеләр.
Қытай делегациясы килүнең төп максатлары мәдәни халыкара алмашу, дуслык мөнәсәбәтләрен ныгыту, югары уку йортлары арасында хезмәттәшлек урнаштыру һәм укытучылар студентларның стажировкаларын оештыру буенча уртак эшчәнлекне үстерү. Это, безусловно, очень важное событие. Бу әлбәттә шәһәребезне үстерү өчен яңа ишекләр ачучы һәм чит ил партнерларыбыз белән элемтәләрне ныгытучы бик кирәкле вакыйга. Нашими дорогими зарубежными партнерами. Югары уку йортлары инженер кадрларын бергәләп әзерләү белән шөгыльләнәчәк. Академик мобильлек программалар кысаларында югары уку йортлары студентлары һәм укытучылары ике илнең фәнни-технологик үсешен яхшырак аңлаячак. Шулай ук иң яхшы практикалар белән алмаша алачак. Мы настроены на такое сотрудничество и вот с уважаемым ректором. Без озак вакытлы хезмәттәшлек итәргә әзер. Бүген хөрмәтле кунагыбыз ректор белән без бу хезмәттәшлеккә яңа адым ясыйбыз дип сөйләштек. Кытай һәм рус телләр өйрәнүдә генә түгел, белем бирү һәм тикшеренү өлешендә дә зур адым. Бу безнең илләр өчен бик яхшы нәтиҗәләр китерер дип ышанам. Я уверен, что это принесет очень хорошие результаты для наших стран. 我们这所大学山东石油化工学院 Шандун нефть-химиясе университеты Дунин шәһәрендә зур роль уйный һәм соңыннан ул шәһәрдә эшләргә калачак кадрлар бу университетта белем ала. Дунин шәһәрендә дә бик күп матур урыннар бар. Шуңа күрә без Әлмәт шәһәре белән дә университет белән дә таяныч ноктасы табарга телибез. Алга таба бергә эшләргә, укырга һәм үсеш алырга. 东市培养石油化工特色的高级专门人才。 Уку йортлары җитәкчеләре университетларның казанышлары турында мәгълүмат алмаштылар. Охшаш белем бирү һәм фәнни максатларны билгеләделәр һәм алга таба халыкара хезмәттәшлек форматы турында фикер алыштылар. Ознакай районы иҗтимагый советы мәктәп яны лагерьларына балаларны сәламәтләндерү һәм ял итү лагерьлары эшенә җәмәгать контролен оештырды. Чарада шулай ук район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов һәм район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев тә катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмада. Җәмәгать контроле мәктәп яны лагерьларының балалар сәламәтләндерү ялын оештыруга куелган барлык нормаларга туры килүен тикшерүгә юнәлтелгән. Бу бик мөһим, чөнки һәр яклап куркынычсызлык үтәләргә тиеш. Комиссия тарафыннан балаларга медицина хезмәте күрсәтү, ял итүчеләрнең комплекслы иминлеген тәэмин итү, кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыру, продукцияның сыйфаты, кирәкле документлар булу тикшерелде. Төрле категория буенча исәптә торучы балаларны, авыр тормыш хәлендә булган гаиләләрне һәм башкаларны колачлау каралды. Быелгы уку елында инде безнең Томтау урта мәктәбендә ике юнәлеш буенча лагерь эшли. Оздоровительный лагерь инде, анысы безнең Салат күпер, Радуга исемле һәм инде трудовой лагерь активисты. Безнең инде шушы лагерьларга, оздоровительный лагерьларга безнең менә гаиләдә эскеремле балалар, семьяда эскеремле балалар йөри инде, шулай ук СВОда хезмәт иткән җегетләр безнең 3 бала безнең менә шушы трудовой оздоровительный лагерьга йөри инде. Болай безнең бөтен план буенча уздырыла. Менә шушы нинди планнар без үзебезгә йөкләдек, барысында үтәп барабыз. Төрле районнардан килгән балалар белән эшлибез. Бүгенге көндә безнең отрядта 60 бала. Төрле районнардан, бу нинди районнар? Бу инде безнең Леногорск, Урсу, Сарман, үзебезнең Ознакай районнардан җыелган балалар белән шаулап, гөрләп, матур иттереп инде менә шулай 8нче ел эшлибез. Комиссия әгъзалары тарафыннан лагерьда тәрбияләнүчеләр, педагогик хезмәткәрләр, мәктәп җитәкчеләре белән әңгәмәләр үткәрелде. Балалар сүзләренә караганда, аларга лагерьда ял итү бик ошый, аларны тәмле ашаталар, кызыклы эшләр белән мәшгульләр. Безнең лагерьда миңа бөтенләй бердә ошый. Без кинотеатрларга барабыз. Менә бүген дорожный правилаларны кабатлыйчакбыз. 3нче отрядта мин лагерь Солнышкада бик яхшы, тәмле ашаталар. Бик яхшы монда яңа дусларны таптым. Укучылар килгән кунаклар алдында флешмоб чыгышларын да күрсәттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда 3нче буын вәкилләре арасында уздырылып килә торган Балкыш фестиваленә нәтиҗә ясадылар. 20 меңне тормыш юлдашы иткән хезмәт ветераннары Әлмәтнең мәдәният һәм ял паркында очрашты.
Мәдәният һәм ял паркы сәхнәсендә Әлмәт районының данлыклы ветераннар хоры. Балкышны балкытучылар исемлегендә бу хорны район ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин беренче булып атады. Әлбәттә, ул калабыз һәм районыбызда барлык юнәлешләрдә дә актив позицияны тотучы эштәшләре белән горурлануын яшерми. Мы радуемся, что у нас есть такие ветераны, которые заражены песней, плясками, танцами, спортом, то есть активно ведут образ жизни. Россия көнендә оештырылган бу очрашу фидакарларны бүләкләү генә түгел, көндәлек тормышны иҗади бизәүдә. Короткое, как выстрел, слово «надо». Все имена мы помним неспроста. Балкыш фестивале пенсия яшендә булган әлмәтлеләрне һәм республика халкын берләштерә. Быел ул Әлмәт районында 8 авыл җирлегендә сайлап алу турлары белән истә калачак. Шушы турлардан сайлап алынган иң әйбәт 11 номер республика тәкъдим ителә һәм шуларның 8-е җиңүчеләр исемлегендә. Ислам һәм Мәликә Таһировлар, Валентина ханым һәм Илфат ага Исламовларның оныклары. Җиңүчеләр исемлегендә булган әби бабасын котлау өчен махсус килгәннәр. Әлбәттә инде җирче кешегә зур бүләк оныкларының мирасчы була алуы. Аллаһка шөкер, һәрвакыт сафта, һәрвакыт алда, һәрвакыт тырышабыз, шулай катнашырга бар өлгергәнчә инде. Аллаһка шөкер, исәнлек булсын, дәвамлы булсын. Киләсе елларда да шулай катнашырга язсам, Аллаһка шөкер. Без инде 49 елдан артыграк менә шулай бергә җырлап йөрибез. Әлбәттә, кайбер чагында чакырмасалар ярар бу юлы дип уйлаган вакытлар була. Ну, чакыргач бармыйча калып булмый. Шуның өчен ул үз күңелгә бер рәхәт. Балкыш фестивалендә җиңүчеләр дә бүләкләрендә катнашучылар да рәхмәтсез калмады. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 16 июнь көнне дөньядагы барлык мөселманнар ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Иртәдән үк алар гаит намазына ашыгачак, аннан соң корбанлыклар чалачак. Корбан бәйрәменә багышлап Әлмәт районы мөхтәсибәте тарафыннан шәһәребездә оештырылачак чаралар турында Энҗе Хәсәншина. Быел гаит бәйрәм намазы төзекләндерүдән соң ачылган Әлмәт шәһәренең Ризадин Фәхреддин исемендәге үзәк мәчетендә укылачак. Төзекләндерү эшләре 3 ел дәвамында Татнефть компаниясе тарафыннан үткәрелде. Бәйрәм иртәнге 3нче яртыда Коръән аятлары уку белән башланып китәчәк. Аннан соң бәйрәм тәбрикләүләре һәм хутбә көтелә. Гаит намазы җәмәгать белән иртәнге 4нче яртыда укылачак. Әле быел аеруча безнең шатлыгыбыз менә күптән көтеп алган инде. Хәничә ел безнең дәвам итте бу безнең төзелеш эшләре мәчетебездә, ләкин быел Аллаһның рәхмәте белән менә Корбан гаитен иншалла сез белән бергәләп, шәһәр белән бергәләп, районыбыз белән бергәләп, Алла теләсә, шушы үзебезнең үзәк мәчетендә үткәрәбез. Һәрберегезне шушы бәйрәмгә, шушы намазга көтеп калабыз. Аллаһ Раббул Изза укыячак Корбан гаитларыбызны, чалачак корбанлыкларыбызны кабуллардан кылсын. Бәйрәм намазы тәмамлангач, әлмәтлеләр корбан чалу йоласын башкара алачаклар. Моның өчен елдагыча Татнефть компаниясе һәм районыбыз хакимияте җитәкчелеге тырышлыгы белән Сабантуй елы кырыенда махсус мәйданчык оештырыла. Шулай ук корбанлык сатып алу һәм аны чалу ватанны саклаучылар урамында урнашкан Тәскирә мәчете янында да оештырылачак. Бу урыннарда әлмәтлеләр 16 июнь көнне гаит намазыннан соң кояш байыганчыга кадәр корбанлыклар сатып алып, аларны чалдыра алачаклар. 16 июнь көнне Корбан бәйрәменә багышланган чаралар шәһәребез Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге паркында да дәвам итәчәк. Балалар һәм өлкәннәр өчен бәйрәм монда төштән соң сәгать 2дә башланачак. Әлмәтлеләрне гадәттәгечә кызыклы программа һәм кайнар пылау көтә. Шулай ук Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан бәйрәм өстәле мөмкинлекләре чикле һәм күрмәүче кешеләргә дә әзерләнәчәк. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сыңгатуллин Корбан бәйрәме алдыннан 15 июнь көнне Арафа көне булачагын ассызыклады. Шулай ук фурсаттан файдаланып әйтәм, бу бит инде
Шушы 15 июнь көне безнең ураза, гарафа көне кемнәр мөмкинчелекләре бар, алар инде сәламәт кешеләр уразага керсәләр дә бик хәерле эшләрнең берсе булып тора. Барыгызны тагын бер кат бәйрәм белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Инҗи Хасаншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. Әлмәттә триатлон буенча ярышлар уңаеннан юллар ябылачак. Бу ялларда триатлон буенча Россия беренчелеге, сукырлар һәм хәвескәрләр спорты буенча Россия чемпионаты Әлмәт триатлоны 2024 узачак. Шуның белән бәйле рәвештә 15 июньдә 6 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр һәм 16 июньдә 6 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр Шевченко урамында транспорт чаралары хәрәкәте ябылачак. Җәмәгать транспорты хәрәкәте 4-нче, 4Б һәм 6-нчы номерлы автобуслар маршрутлары буенча экраннардагы схемалар буенча башкарылачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.